إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار بزني يقتن بار قلب ترلدن ترلي نعمتلары белән безне сөендереп, шатландырып торган шушы галәмнәрнең хуҗасы, тәрбиячесе, хуҗасы булган хак Аллаһы Тәгаләгә булса иде, түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Атнаның иң хәерле көненә барчабызны да Алла Субхану ва Тәгалә ирештерде. Шушы көннең кадерен белеп, зикрдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватлар әйтеп, Кәһф сүрәсен үткәреп, хәерле, игелекле гамәлләрдә булырга Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсә иде. Бүгенге вагазыбызны бик тә тирән мәгънәле, бик файдалы бер сүрәне сөйләп китәсе килде. Бу сүрә бик кыска, әмма үз эченә шуның хәтлек тирән мәгънәләр алган. Хәтта Имам Шафиғи әйтә торган булган: әгәр дә адәм баласы шушы сүрәнең генә мәгънәсен белсә иде, бу дөньяда бәхеткә ирешер өчен ул аңа җитәр иде. Менә бүгенге көндә һәр кеше уңышка ирешергә, бәхетле булырга, ниндидер зур дәрәҗәләргә ирешәсе килә. Һәм менә шушы сүрәдә шушы уңышны, шушы бәхетне бәян кыла. Алла Субхану ва Тәгалә иң башта әйтә: "Вал аср" ди. Гасыр. Без инде безнең телебездә, татар телендә 100 елны үз иченә алган вакытны гасыр диләр, шулай бит? Гасыр ягъни вакыт. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә бик күп нәрсәләр белән ант итә. Менә монда "Вал аср" ди, "Ват-тини ваз-зайтун" ди, "Ваш-шамси вад-духа" ди, "Вад-духа" ди. Иртәнге як белән, кояш һәм иртәнге вакыт белән, инҗир белән ант итә. Ягъни галимнәр әйтә, Аллаһта Коръәндә нәрсә белән ант итә, димәк бу аның әһәмиятен күрсәтә. Һәм чынлап та җәмәгать, монда Аллаһы Тәгалә вакыт белән ант иткән. Һәм уйлап карасак, кешенең тормышында иң кадерле әйбер ул вакыт. Даже акча да түгел. Акчаны югалтсаң, эшләп алып була, алып торып була, шулай бит, биреп торып була, ә вакытны кире кайтарып та булмый, биреп торып та булмый. Аны бер югалттың икән, күпме үкенсәң дә син аны кайтара алмыйсың. Шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал аср", вакыт белән ант итәм. Белегез ди, вакытның ди кадерен ди. Һәм бит инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә бер хадисендә әйтте, Сахих хадисләрдә: "Кыямәт көнендә адәм баласының аяклары урыныннан кузгалмасты, иң башта 5 нигъмәт турында соралганча хәтлек" ди. Һәм шуның беренчесе нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә әйтер: "Мин сиңа гомер бирдем, тормыш. 90 ел анда кемгәдер 80 ел, кемгәдер 95 ел, кемгәдер 70 ел. Шушы тормышыңны, шушы вакытыңны кая сарыф иттең? Нәрсәгә тоттың?" Җәмәгать, менә без вакытыбыз өчен җавап тотачакбыз. Шушы вакытны без хәерле, яхшы гамәлләрдә тоттыкмы, яки инде Аллаһның ачуын чыгара торган гөнаһлы гамәлләрдәме?
Шуңа да җәмәгать менә бу аятның менә бу өлеше вакытны кадерләргә өйрәтә. Бүген көндә күрәбез, вакыт иң кадерсез нәрсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ике ниъмәтнең адәм баласы кадерен белмәс ди. Буш вакыт һәм сәламәтлек. Бүген көндә дә шулай бит. Бигрәк тә яшьләребездә, яшьләрдән дә үзебездә дә инде. Әзрәк кенә буш вакыт булдымы? Всё. Вакытны әрәмгә уздырабыз. Бер нинди файда китермәгән, теләсә нәрсә карап утырабыз, шулай бит. Кая барган, нишләгән, җырчыларны тикшерәбез, артистларны карыйбыз, бер ни мәгънәсез роликлар карыйбыз. Ни кисәдә акчаны арттырмый, ни иманны куәтләмий, шулай бит, ни интеллектны үстермей, бер ни файдасы. Сәламәтлек ягыннан да шулай ук. Теләсә нәрсә ашыйбыз, зыянлымы, зыянсызмы, химиясызмы, тутырабыз гына, аннары йөрибез. Имам Шафии әйтте, кешенең сәламәтлегенә дә иң каты зыян китерүче дөрес тукланмау ди. Бүген көндә дә инде дөрес тукланмау сәбәпле сәламәтлегебезгә күпме зыян китерәбез. Һәм кара 14 гасыр элек әйткән, ике нәрсәнең кадерен белмәс ди. Бүген көндә нәкъ тә шулай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек төгәл белеп әйткән. Һәм җәмәгать тагын менә бу вал аср дигән аятта тагын бер тирән мәгънә бар. Аллаһ шушы галәмне бар иткәч, ул нәрсә белән тели, шуның белән ант итә. Әмма адәм баласына Аллаһтан башка бер нәрсә белән ант итәргә ярамый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә әйтте, кемдә кем сүзен раслап ант бирәсе килә икән ди, ант әйтәсе килә икән ди, ул Аллаһ белән генә ант итсен. Аллаһ белән ант итәм. Валлаһи, биллаһи, таллаһи, ау ла ясмут, яки бер нәрсәдә дәшмәсен ди. Безнең бит халыкта таралган шулай бит. Әни белән ант итәм, туз белән ант итәм, башка нәрсәләр белән ант итәм. Бу харам булып тора. Бу динебездә тыелган. Без сүзебезне раслыйсыбыз килә икән, без әйтергә тиешбез. Аллаһ шаһид, Аллаһ күреп белеп тора, Аллаһ белән ант итәм, ул шулай булды. Яки булмады ди. Икенче хадистә әйтте, "Ман халафа би гайри ла фақад ашрака." ди. Кемдә кем Аллаһтан башка нәрсә белән ант итәк, ул Аллаһка тиңдәшлек кылган була ди. Һәм шуннан соң дәвам итеп әйтә, "Иннал инсана ла фи хуср." Дөреслектә адәм баласы кеше ди, хуср ди. Үзенә зыян китерүдә ди. Үзен бәхетсез итүдә ди. Монда инде Аллаһ Тәгалә ассызыклый, адәм баласы үзен ди хәсрәткә дучар итә ди. Үзен бәхетсез итә ди. Газапка дучар итә ди. Һәм бит инде сорау туа. Беребезнең дә бәхетсез буласыбыз килмәй, беребезнең дә үзебезне газапка атасыбыз килмәй, шулай бит. Һәм Аллаһ Тәгалә чыгу юлында әйтә. Һәм менә шушы аятка хәтлек карасак, чынлап та кеше үзен бәхетсез итә. Ни өчен? Чөнки ул тормыш кагыйдәсен, тормыш принципларын үзенчә бу яхшы, бу әйбәт, бу начар дип кыла, әмма ул күп вакытта туры килми Аллаһның әмерләренә, Коръәндәге хөкемнәргә, Пәйгамбәребезнең юлына. Һәм гынаһны да ул итеп, изгелек итеп күрә. Аллаһ Тәгалә әйтте дәвам итеп, "Илләлләзина аману." Әмма бәхетсезлектә, үз-үзенә зыян салуда булмаячаклар кемнәр ди? 4 сыйфатны әйтте. Әгәр дә без үзебездә шушы 4 сыйфатны булдырабыз икән, без инде бәхетлеләрдән булабыз. Без уңышка ирешүчеләрдән булабыз. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Һәм әйтте, "Илләлләзина аману." Кемнәрдән тышты? Әгәр дә аларды иман китерсәләр ди. Димәк, беренче сыйфат икән, әгәр дә без бәхетсездә, бу тормышта үзебезне зыян салуда булуга теләмәсәк, иң беренчесе нәрсә икән? Иман. Һәм галимнәр җәмәгать иман эшенә керттеләр әле гыйлемне дә. Ни өчен? Чөнки гыйлемсез белеп булмый, нәрсә ул иман? Ничек иманга килергә? Иман нигезләре нәрсә? Иманны нәрсә юкка чыгара? Бөтенесе өчен гыйлем кирәк, шулай бит.
Нәрсә ул иман? Җибрил хадисен барчабыз да беләбез. Сүннәтнең анасы дип әйтәләр ул хадисне, шулай бит. Җибрил фәрештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорагач, "Фәхбирни анил иман." Иман турында хәбәр бир әле. Иман турында сөйлә әле дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ул иман санап китте. "Ан ту'мину биллаһи ва малаикатиһи ва кутубиһи ва русулиһи вал яумил ахир." Һәм нәрсәдә ул да Аллаһка иман китерү, фәрештәләренә, ул җибәргән расулларга, ул иңдергән китапларга, тәкъдирнең яхшысы да яманына Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә, үлгәннән соң терелүгә. Менә шуны бөтенесен белер өчен һәрбер иманның һәрбер нигезе өчен аерым китаплар язылды. Менә бүген көндә дә җәмәгать зарлану күп бит инде, шулай бит. Зарлану бик күп. Ни өчен күп? Чөнки бездә иман монда киреп бетмәгән. Biz шынлап торып, бу иманның нигезләрен аңлаган булсак, без беребез дә зарланмасый. Нишләтәсең инде Аллаһ язган. Бездә стресс та булмасый, бездә депрессия да булмасый. Чөнки иман, менә бу иман бит инде ул ички халат, шулай бит. Күңел халаты. Менә шушы иман да кирәк, шушы тормышның авырлыкларын үтәр өчен. Менә гади генә мисал, бу көндә бит инде курку астында без. Менә шушы кризис белән, шушы сугышлар белән, төрле ширләр белән, төрле сынаулар белән. Иман өйрәтә. Әгәр дә чынлап торып Аллаһка иман китерүчеләрдән булсак, без беләбез. Аллаһка иман китерү нәрсә ул? Аллаһ бөтен галәм белән идарә итә. Аллаһның әмреннән башка бер нәрсә дә була алмый. Кун фәякун. Ул бул дип әйтә, шул вакытта гына була. Димәк, бүгенге вакытта була торган шушы бөтен нәрсә, димәк, Аллаһның әмере белән бара. Ул президентлардан да тормый, главалардан да. Аллаһ рөхсәт итсә генә, адәм баласы нәрсәдер эшли ала. Һәм беләбез, Аллаһ Тәгаләнең исем-сыйфатлары бар. Аңа гына хас булган. Һәм шуның бер исеме бар, Әл-Хаким, хикмәт иясе. Һәм шушы исем нәрсәгә иман китерергә чакыра? Аллаһ Тәгалә бу дөньяда нәрсә генә эшләмәсен, нинди генә нәрсә булмасын, аның артында бөек хикмәт ята. Biz үзебезнең наданлык белән, үзебезнең гыйлемебез бик түбән булу сәбәпле аның хикмәтенә төшенеп бетә алмаска мөмкин без. Әмма без белергә тиешлек, бәрабәр аның артында ниндидер зур хикмәт ята. Бүген көндә барган нәрсәләрнең, проблемаларның артында да ниндидер хикмәт ята. Biz аны күбебез аңлап бетермибез. Я ул безнең азну сәбәпле Аллаһ Тәгалә безне җиргә төшермәкче була. Бик каты азына башладык, җиттегез әле дип. Шуның белән сәҗдә кылмассыз микән дип. Яки булганыңның кадерен белә әле дип. Без элек тә зарланайык бит, һәр күрсәтә элек яхшырак булган икән әле, зирә зарланганбыз дип шулай бит. Һәм бит әле тәкъдир дибез. Тәкъдирне әйтеп китәбез, язмыштан узмыш юктыр дип шулай бит. Һәм шулай ук җәмәгать безнең тәкъдиребездә язылган икән. Шушы нәрсә безгә килгән. Авария булсынмы, авыру булсынмы, берәр финансовый авырлык булсынмы, ул булырга тиеш иде. Син кырыйга алсаң да, ул авария булырга тиеш иде. Син форточкаларыңны ябып йөрсәң дә, шушы сквозняк ничектер сиңа бәрабәр шушы шир, шушы авырту ләгергә тиеш. Син бәрабәр ятырга тиеш. Потому что бу язылган, бер ничек тә качып булмый. Һәм шуларны аңлагач, Аллаһ ниндидер сәбәпләр белән шушы ширне бирде, минем язмышымда язылган бу дип, син инде бурчуны, бу нәрсә өчен кайгыруны киметәсең. Чөнки беләсең, ниндидер хикмәт белән Аллаһ Тәгалә язган. Һәм җәмәгать менә тагын да аңлар өчен, менә бу сынаулар, менә шушы иман, менә тагын бер кем кеше әйтә, ничек сынау килә, нәрсәгә ардым дип. Сынау тагын килә җәмәгать, әйткәнемчә, безнең азыну сәбәпле дә, гынахка бату сәбәпле дә, һәм Аллаһ Тәгалә
Кайбер вакытта сынауны бирә безне чыныктырыр өчен дә. Менә тормыштан бер мисал китерәм. Алыйк аңлар өчен ике баланы. Бер бала бай гаиләдә үсә. Эштә эшләми, шулай бит эшли дә белми, бөтен нәрсәне әтиәнисе алып бирә, нәрсәне сорый ала, вообще берни сынау күрми. Икенче бала факир гаиләдән. Инде тәпи йөри башлаудан уже эшләп үсә. Теләгәнен ашый алмый, кыйбатлы айфон алып бирә алмый әтиәнисе, әтисе белән анда эшкә йөри, кәсеп итә, өйрәнә кәсеп итәргә. Бу мөмкин дә бездә байлык сәбәпле андый нәрсә бит күрмибез. Менә гарәп илләренә барсак, анда шушында кичкенә генә әле сөйләшә дә белмәгән бала уже кәсеп итә. Нәрсәдер сата ул, яулык сата, анда Коръән сата, финник сата, анда мисвак сата. Чит илләрдән килгәннәр, теге факир илләрдән. Чөнки ул сатмаса, ашарга бер нәрсә юк. Менә хәзер ике бала үсә шулай бит. Һәм сынау килә буларга. Теге байларның мәсәлән бизнеслары обанкротиться итә. Всё, бер нәрсәсез калалар. Яки әтиәнисе үлеп китә юл фаҗиасында. Бу бала кала бер үзе. Һәм бу факирны карый, факир баласы. Әтиәнисе югалтама, яки берәр төрле сынау. Шулай бер үзе кала. Кайсысы тормышка яраклаша? Уфуф итеп үстергән баламы? Уфуф итеп үстергән бала нишләй? Я ул суицид кыла, я эшкешелеккә бирелә. Шулай бит ул юкка чыга. Потому что ул сынауга әзер түгел, чыныгып үсмәде. Әтеге чыныгып үскән бала авырлыкны күреп, ул тормышта югалып калмый. Чөнки ул кичкенәдән чыныгып үсеп, шушы тормышның катылыгы белән ул уже әзер. Шуңа да Аллаһ Тәгалә җәмәгать безгә сынауны бирә чыныгыр өчен. Шушы тормыштагы авырлыкны, тагын да зура авырлыкларны җиңер өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва амилус салихати", бер иман гына җитми ди, игелекле, хәерле гамәл кылуда кирәк ди. Игелекле иң зур гамәлләрнең берсе җәмәгать ул 5 вакыт намаз. Ул Рамазан аенда ураза тоту. Булдыра алсаң хаҗ, гомрә кылу. Мөмкинчелегең бар икән, закат бирмә. Бу изге гамәлләрнең дә изгесе. Аннан соң китә инде туганлык җепләрен ныгыту, әти-әниләрне хөрмәт итү, күршеләр белән яхшы муамәләдә булу, инвалидларга, авыр хәлдә булучыларга ярдәм итү, һәм башка. Әмма җәмәгать кыры ышану гына җитми, Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә? Гамәл дә кирәк ди. Гамәлсез без отышта булмаячакбыз. Гыйлем белән гамәл, иман белән изгелек ул бер шылбыр кебек ялганып бара ди. Шул вакытта гына отышта булачакбыз. Без бит сөйлибез, мин ышанам, минем күңелем яхшы, юк җәма. Син шушы ышануыңны Аллаһка раслап күрсәтергә тиешсең. Игелекле, хәерле гамәлләр белән. Менә бу дөньяда эшеңне раслаган кебек, без бит бөтенебез эшкә барабыз, кәсеп итәбез, эшсез берсе дә китереп бирми. Шулай ук Аллаһка да безнең мусульманлыгыбызны, иманыбызга тугры булганыбызны расларга кирәк эш белән. Эшсез ул буш сүз. Әйе. Кичә бер кызык ди булды әле, шушы эшсез дигәндә. Намаздан кунаклар килде дә инде. Дигәндә балаларга лагерь үткәрәбез ди. Нә вагыз сөйлибез ди. Әтиләрегезне дә мәчеткә чакырыгыз. Намазга өйрәтегез дип балаларга. Шуңа бер шустыр малай килде инде. Малай әйтә: "Абый ди, мин әтигә әйткән идем ди, әти сиңа мәчеткә йөрергә кирәк, намаз укырга кирәк ди." Әти миңа болай дип җавап бирде: "Тагын бер мине вагызласаң, лагерьга бүтән бармыйсың" дип әйтте ди. Сез әйткәнне җиткердем мин җиткерүен ди. Ну тагын бер әйтсәм ди, мине лагерьда күрмәскә дә мөмкинсез ди. Менә нәрсәгә әйттем җәмәгать бу сүз, чөнки 3нче өлеше ва тавасау бил хакк ди. Изгелеккә, хаклыкка өндәү. Иманга килдең икән, изге гамәлләр кыласың, намаз укыйсың, халал харамнан айырасың. Син әле шушы иман, изгелекне үзеңдә генә булдырырга тиеш түгел, теге малай кебек,
якыннарыңа да ирештерергә бурычлысың. Яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю динебезнең нигезе җәмәгать. Һәрберебезнең бурычы. Чөнки Аллаһ та бик күп аятларында чакыра, яхшылыкка өндәгез, начарлыктан тыегыз ди. Менә монысында авырлык инде, шулай бит, чөнки кеше өйрәткәнне яратмый. Ә динебез юк ди. Чөнки яхшылыкка өндәмәсән, иманга килүче дә булмый, намазга басучы да булмый, начарлыктан тыймасаң шулай ук. Зинаны да киметеп булмаячак, хәмерне дә киметеп булмаячак, караклыкны да киметеп булмаячак, рибаны да киметеп булмаячак. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, ул яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю пәйгамбәрләрнең вазифасы җәмәгать. Бөтен пәйгамбәрләр дә килде шушы ике максат: яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю. Һәм ватавасау бис сабр ди, һәм шушы юлда сабыр булыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Сабырлык иң үтә кирәкле нәрсә бу дөньяда, шулай бит. Аллаһка итагать итүдә сабырлык кирәк. Менә монда килеп вагаз тыңлар өчен дә, намаз укыр өчен дә, иртә белән торып тәһарат алып, иртәнге намазны укуда нинди үтә сабырлык кирәк. Һәм шулай гынахтан тыелыр өчен дә сабырлык кирәк, шулай бит. Һәм әле Аллаһның язмышына, безгә биргән сынауларга да сабыр булу өчен, сынауны үтәр өчен сабырлык кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте, менә шушы 4 сыйфатка ия буласыз икән ди, иманга киләсез, иман турында гыйлем аласыз икән ди. Шушы иманны раслап, куәтләп, игелекле, хәерле гамәлләр кыласыз икән, һәм шушы иманга, изге гамәлгә чакырасыз икән, шушы юлда сабыр буласыз икән ди, белегез ди, сездә хәсрәттә, бәхетсезлектә, югалтуда булмаячак. Сез отышта булачаксыз ди. Шуңа күрә җәмәгать, дөньяда нинди генә дәрәҗәгә ирешмә, нинди генә яхшы машинада йөрмә, нинди генә зур йортларда турма, нинди генә күп акчалар эшләмә, әгәр дә шушы 4 сыйфат юк икән, иман, изгелек, хаклыкка чакыру һәм сабырлык, без бәлкем бу дөньяда ниндидер рәхәтлектә яшәп калырбыз, әмма Аллаһ каршында безнең бөтен шушы гамәл нольга әйләнәчәк. Без Аллаһ каршына баскач, без бәхетсезлектә булачак, без уңышсызлыкта булабыз. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчабызга тәүфыйк хидаят берсен, менә шушы сүрә белән яшәргә, хәтта сахабалар бер-берсе белән шурашкач, саубуллашыр алдыннан исләренә төшерә торган булганнар. Шушы сүрәне укып, шушы сүрәне гел укый торган булганнар. Кайбер галимнәр үзләренең хутбәләренең ахырында шушы сүрәне укып куя торган булганнар. Кешегә искә төшерергә. Белегез, әгәр дә шушы 4 сыйфатны үзебездә булдырмыйбыз икән, biz бәхетсезлектә булабыз. Бүгенге көндә дә килгән күп кенә проблемалар, кемдер иман бар, но гамәл юк. Кемдәдер иман да гамәл бар, әмма сабырсыз, түземсез. Кемдер хаклыкка чакырмый, кемдер уяла. Кемдәдер изге гамәл бар, кешеләргә булыша, әмма иманы юк. Кем күргән әле, кем кайткан әле, инкар итә. Шуңа күрә җәнә 4 сыйфатны булдырсак кына, бездә күңелдә тынычлык булачак. 4 сыйфатны булдырганда гына безнең игелекле, хәерле гамәлләребез Аллаһ тарафыннан кабул ителәчәк. Һәм шушы 4 сыйфатны булдырганда гына без җәннәтле булабыз. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.